Дәү әнидә кунакта. Җават Тәрҗеманов укый Хәйруллин Илназ. Җәй көне булдым авылда, Дәү әнидә кунакта. Татарча сөйли белергә Өйрәндем мин шул чакта. Өйрәнмичә булмый анда, Русча берни белмиләр. Әллә уйнап, әллә чынлап, По-русски не знаю, диләр. Тавыклар да, үрдәкләр дә, Кушай дисәң, качалар. Аша дисәң, авызларын бик зур итеп ачалар. Сөтләре дә, каймагы да бөтенләй башка монда. Авылда дәү-әниләрдә торсаң иде һаман да. Киләсе җәйдә әни дә, әти дә барыр әле һәм татарча сөйләшергә өйрәнеп кайтыр әле.